Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. 4 аяклы дуслар игътибарга мохтаҗ. Тихоновка халкы йөкле этне коткарган. Соңрак ул 10 кеше алып кайткан. Аларга берничә ысул белән ярдәм итеп була. Фата һәм ак күлмәксез туй мобилизацияләнгән Зәйле кәләшенә өйләнер өчен махсус Казаннан кайткан. Кәкре үрелгән һәм 3 тапкыр 90 градуска бөгелгән кәүсәләр. Әлмәт-Егете районда биюче урманга тап булган. Ират ниләр фаразлый һәм алга таба эзләнүен ничек дәвам итәргә ниятли? Тихоновка авылында урнашкан ташландык йортка шүлмә һәм төргәкләр күтәреп килүчеләрне бик еш күргә мөмкин. Аларны һәрвакыт моңсу карашлы ана эт һәм аның күчекләре каршылый. Ләкин бу кайберләргә күрәсең ошап бетми. Сугбай хайваннардан котылырга теләүчеләр дә бар икән. Безнең телекомпаниягә битараф булмаган авыл халкым этләр гаиләсен коткаруда ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Корылма төзү өчен акча җыярга кирәк. Йомшакайларга ничек ярдәм итеп була? Оксананы иртән зур эт гаиләсем әнә шулай каршы алам. Хатын-кыз Сукбай хайваннарны ашатам. Аны эт биредә җәен барлыкка килгән. Хайванның көмәнле икәнен беркем дә белмәгән. Бер вакыт эт юкка чыгам һәм соңрак 10 көчек белән янә барлыкка киләм. Кешекләр яңгыр астында бетон идәндә туган. Ханымның тормыш иптәше будка ясап хайваннарны шунда күчергән. Битараф булмаганнар нинди дә булса ярдәм кулы сузарга тырышам. Бер хатын исә мәктәп ашханәләренең берсе биргән азык калдыкларын китерә. Шулай итеп этләр гаиләсе берничә ай яшәгән. Тик кайберләргә бу күрәсең ошап бетмим. Хайваннарны алар билгесез бер урынга чыгарып җибәргә тәкъдим итә башлаган. Моны булдырмас өчен Тихоновка халкы 4 аяклы дусларын фотога төшереп социаль челтәрләрдә белдерүләр биргән. Шул рәвешле 3 кешеккә хуҗа табарга насыйп була. Тагын берсен аларга бик күп кеше теләк белдергән. Ләкин кызганычка каршы аны машина бәрдереп эт җан биргән. Халык волонтерларга мөрәҗәгать иткән. Хайваннар белән тулган һәм бурычка баткан Кошкиндом үзәге ярдәм итәргә әзер. Ләкин бер шарт белән валерга акча җыярга кирәк. Бу якынча 60 мең сум дигән сүз. Ярдәм итәргә теләүчеләр экраннарда күргән реквизитлар буенча Тихоновка сүзе белән акча җибәрә ала. Материаллар белән дә ярдәм итәргә мөмкин. Эретеп ябыштыручы бар. Ул вольер ясарга әзер. Ярдәм итүнең тагын бер ысулы бар. Кешекләрне хуҗалы һәм өйле итү. Этләргә 2 ай, яшьләре җиткәч алар стерилизацияләнәчәк. Әгәр дә сез аларның берсе өчен хуҗа булырга әзер икән, экраннарда күргән номер буенча шалтырата аласыз. Инвестор булырга теләк белдергән әлмәтле мошенниклар кармагына эләккән. Иратны тиз һәм җиңел акча эшләү мөмкинлеге җәлеп иткән. Моның өчен бары тик 12 мең сум соралган. Нәтиҗәдә 2 атна эчендә инвестор 200 мең сумнан артык акчасын югалткан. Берни дә аңламаган Ират ярдәм сорап полициягә мөрәҗәгать итә. Хәзерге вакытта тикшерү бара, җинаять эше кузгатылды. Һәм шул сәбәпле кайбер нечкәлекләрне хокук сакчылары ачмый. 12 мең сум гына акча кертеп зур керем алырга нинди оешма тәкъдим иткән, әлегә белгечләр әйтергә ашыкмый. Узган елның февралендә аферистларга ышанып, Әлмәттә яшәүче бер Ират 212 мең сум акчасын югалткан була. Ул вакытта алар аңа инвестицияларда акча эшләп карарга тәкъдим итәләр һәм беренче юлга 12 мең сум акча кертүен сорыйлар. Ират акчаны күчерә. Беренче тапкыр акча җибәргәннән соң аферистлар пассив керемне тизрәк һәм зуррак күләмдә ала башлар өчен 59 яшьлек Иратка тагын 200 мең сум акча салырга тәкъдим итә. Бәхетсез инвесторның әлбәттә мондый күләмдә акчасы булмый. Шуңа күрә Ират кредит картасыннан кулланырга була. Табыш алмый, кредит турында бөтенләй оныта. Быел кредиторлар бу Иратны үзләре эзләп табалар һәм тиз арада әҗәтен процентлары белән бергә кире кайтаруын таләп итәләр. 2021 елның февраленнән 2022 елның ноябренә кадәр Иратның штрафлары җыелган һәм мөгаен ул акчаларны мошенниклардан түләтеп тә булмас. Полиция вәкилләре 2 елдан соң җинаять кылган кыргалдарларны табып 212 меңне кайтара алган очракта бу зур уңыш булачак. Аферистларга килгәндә аларга Россия Федерациясе җинаять кодексының 159 маддәсендә каралган җинаять кылуда гаепләү яный. Әлмәттә исерткеч эчемлекләрне законсыз рәвештә саткан массаж салонын ачыклаганнар. Хукук бузучыларны тикшерү үткәргәндә полиция һәм дәүләт алкоголь инспекциясе хезмәткәрләре ачыклаган. Бина хуҗасы продукцияне гади кибеттән сатып алып, клиентларга тиешле лицензия һәм документлар булмаган килеш мөстәкыйль рәвештә сата торган булган. Хәзерге вакытта документларны тикшерү үткәрелә. Аның нәтиҗәләре буенча нинди дә булса карар кабул итү өчен материал вәкаләтле органнарга җибәреләчәк. Инспекция полиция белән уртак эш алып бара. Административ хукук бозулар турында материаллар хукук саклаучыларыннан килә.
10 марттан теләсә нинди тикшерү чаралары прокуратура органнары белән килешү булганда яки кеше тормышы һәм сәламәтлегенә зыян килү куркынычы янаган очракта гына үткәрелә ала. Бу Россия Федерациясе хөкүмәтенең 336 карары белән бәйле. Өлеше мобилизация башланганнан бирле Зәйдә 27 ашыгыч никах теркәлгән. Алар арасында Эльвира һәм Дмитрий да бар. Кияү өйләнеше өчен махсус Казаннан кайткан. Яшьләрне безнең иҗат төркемендә кутладым. Адилә Борханова дәвам итә. Мобилизациягә алынган Дмитрий Колесов берничә көнгә ял алып, сөйгәне Эльвира белән язылышу өчен Зәйгә кайткан. Костюм чалбардан ак туй күлмәгеннән булмасалар да, яшьләрнең йөзләрендә сөенечле елмаю. Прошу ответить вас, невеста. Да. Прошу ответить вас же. Есть, да. Дмитрий Колесов 7 ел Камчаткада контракт буенча хезмәт иткән. Хезмәтен тутырып кайткач, Зәй кызы Эльвира белән таныша. Үз теләге белән махсус хәрби операциягә китәргә алына. Хәзерге көндә Казанда хәрби өйрәнүләр уза. Яшьләрнең бәхетле мизгелләре белән уртаклашырга әниләре, якыннары да килгән. Һәркемдә бер теләк: Дмитрийның исән-имин әйләнеп кайтып, бәхетле гомер кичерүләрен телиләр. Өлеше мобилизация игълан ителгәч, Зәй ЗАГС бүлегенә язылышырга гариза бирүчеләр саны арткан. Мобилизациягә алынган 27 ир-егет гаилә корырга өлгергән. Әлмәт районында җирле ир-ат биюче урманга тап булган. Онда кәкре кәүсәле һәм төрле фигуралы агачлар үсә. Мондый күренеш илнең берничә төбәгендә генә очрый. Калининград өлкәсендәге аномаль участок туристларның яраткан урынына үрелгән. Әлмәт тикшерүчесенең табышы турында тулырак киләсе сюжетта. Я крайне не ожидал в наших краях это увидеть. Бу елның җәендә эзләнү тикшерүче һәм сәяхәтче Руслан Лине Әлмәт районы урманнары буйлап йөргәндә гадәти булмаган аллеяны күреп ала һәм гаҗәпкә кала. Бу участокта барлык агачлар диярлек сәер формаларга ия. Урманны өйрәнүне ир-ат дәвам итә һәм алга таба да шундый ук күренешләргә тап була. Биредә 8-ле формасындагы яки 90 градуска берничә тапкыр бөгелгән агачларны күргән мөмкин. Кайбер кәүсәләр исә бер караштан гади, ләкин алар икегә бүленәләр дә янә тоташалар. Шул рәвешле үзенә күрә бер тәрәзә хасил була. Кайын өрәңге сәрви, билгесез көч тәэсирендә гүя 500-дән артык агач биегән мәллә туктап калган. Мондый урманнарны Россиянең тагын берничә төбәгендә очратырга мөмкин. Аларның барлыкка килү сәбәпләре әлегә билгеле түгел. Гипотезлар бик күп. Берәүләр моны туфрак үзенчәлеге яисә корткычларның эше белән бәйләсә, икенчеләр исә геомагнит кырлары яки чит планета вәкилләренә ишарәли. Хәер, ир-ат белгечләргә өметләнәм. Алар һичшиксез эшнең асылына төшенергә тиеш ди ул. Иң танылган биюче урман Калининград өлкәсендә урнашкан. Курская коса күптәннән турист һәм галимнәрне үзенә җәлеп итә. Әлмәт районында аномаль урман да истәлекле урынга әйләнергә мөмкин дип саный Руслан Лине. Ләкин моңа кадәр аны вандаллардан сакларга кирәк. Ир-ат саклык территориясен булдыру өчен республиканың табигатьтән файдалану министрлыгына хат язган. Ул шулай галимнәр дә чакырган. Тиздән алар аномаль зонаны өйрәнәчәкләр. Әлегә тикшеренүче районда эчке туризм үсешенә этәргәч бирле гадәти булмаган урыннар эзләүне дәвам итә. Ир-атның шиге юк, уникаль территорияләрне теләсә кем ача ала. Моңа күп көчтә кую таләп ителми. Табигатькә ешрак чыгарга гына кирәк. 3-нче буын спартакиадасы Әлмәттә дәвам итә. Шушы көннәрдә һәвәскәр спортчылар волейбол уйнады. 70-кә якын катнашучы үз командалары өчен Мирас спорт комплексында көч сынашты. Оештыручылар сүзләренчә, бу быел пенсионерлар арасында үткәрелә торган соңгы ярыш. Киләселәре гыйнвар яки февраль айларында узачак. Ярышларга старт бирелә, уен башлана. Мәйданда Мәгариф идарәсе һәм Ичке эшләр министрлыгы ветераннары командасы. Рәшит Ярмиев милиция подполковники, 2006 елдан бирле отставкада. Спорт белән гомере буе дус. Беренче тапкыр туган авылында Сабантуй вакытында ярышырга туры килә аңа. Ул чакта 12 яшьлек Рәшит алар арасында бердән-бер яшүсмер булган. Хәзер Динамо формасы кигән команда өчен 3-нче буын спартакиада ял көннәрен уздыруның тагын бер ысулы. Бильярд, теннис, мини-футбол һәр ярышта яратып катнашалар. Фәрүзә Петухова уен вакытында җәрәхәт алучыларга ярдәм итә. Спорт чараларында ак халатлы ханымга еш булырга туры килә. Мәктәптә эшләгәндә балаларның сәламәтлеге өчен җавап тоткан. Кайчанда булса ярышларда да катнашырмын дигән өметтә кала. 3-нче буын спартакиадасы гыйнварда Скандинавия йөреше фестивале белән башланды. Соңра катнашучылар бильярдта, мини-футболда да үз көчләрен сынап карадылар. Исемлеккә барлыгы 14 спорт түре кергән. Оештыручылар сүзләренчә, спартакиада киләсе елда тәмамланачак. Гыйнвар-февраль айларында өлкән спортчыларны традицион кышкы спорт төрләре көтә. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.